Әгәр ошоғаса туган телебездә яҙыу өсөн мотлаҡ клавиатура кәрәк булһа, хәҙер башҡорт телмәрен автоматик рәүештә текстҡа әйләндерергә мөмкин. Был программа нисек ҡулланырға һәм уның сифатын инде. Бөгөн ошо хаҡта һөйләшәбеҙ. Һаумыһығыҙ. Эфирда интервью, студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы программист Айгиз Ҡунафин. Айгиз, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Бер йыл самаһы элек һеҙҙең менән ошо студияла осрашҡайныҡ. Һеҙ унда интернет селтәренә оран ташлағайнығыҙ. Башҡорт телендә, башҡорт телмәрен йыйыу кәрәк, тауыш яҙҙырыу кәрәк дип. Демәк, хәҙер инде маҡсатҡа өлгәштек. Бына ошондай башҡорт телмәрен автоматик рәүештә текстҡа әйләндереүсе махсус программа булдырылды, тимәк. Яңыраҡ ҡына бер аҙна элек был эште тамамланып тәгендә. Һәм бына кисә был эште кешеләргә күрһәтер өсөн, кешеләр үҙҙәренең тауыштарын яҙҙырып, сифатын тикшерер өсөн беҙ Телеграмда бот эшләнек. Һәм бына бер көн буйына инде кешеләр быны менән уйнайҙар дип әйтәйек. Уйнайҙар дип әйтергә мөмкин. Был өлкәндәр өсөн уйын дип алырға ла мөмкин. Күпме тауыш яҙҙырҙығыҙ, күпме кәрәк ине? Тейешенсә яҙҙыра алдығыҙмы? Иң тәүҙә беҙгә 10 мең тип әйттеләр бит инде. 10 мең сәғәт тауыш яҙҙырырға кәрәк тип. Һәм беҙ башлап ебәргәндә лә бер йыл элек 10 мең тип бөтәһен лә һөйләйнек. Әммә был технологиялар бик ныҡ тиҙ алға барыу сәбәпле, хәҙер безнең 250 сәғәттән күберәк аудио яҙма бар, һәм ул беҙгә етте булып сыға инде. Ошо 250 сәғәт менән был программа дип әйтһәк дөрөҫ буламы? Нисек дөрөҫөрәк? Дөрөҫөрәк быны модель дип әйтергә кәрәк. Сөнки программа ул кеше ҡуллана торған нәмә. Был модель әгәр машинаны күҙ алдына килтерһәк, мин эшләгән нәмә ул двигатель, машинаның двигателе инде. Хәҙер уны ҡулланып төрлө кешеләр төрлө машиналар эшләй ала. Шулай әйтһәк, төрлө программа эшләй ала инде. Шул ваҡытта бына иҫләргә кәрәк. Кисә интернет селтәрендә һеҙҙең таратыш дигән яҙмағыҙҙы күпләп тараттылар, репост яһанылар һәм бына ошо Telegram каналды махсус рәүештә яҙылһаң уға, тимәк, ҡулланырға мөмкин хәҙер был асыл менән. Был бот форматында эшләнек. Кешеләрҙе килеп ошонда үҙҙәренең тауыштарын яҙып ҡараһындар өсөн инде. Сөнки бер аҙна элек мин әйткәйнем, был эште тамамланым дип, әммә кешеләргә барыу күрһәтергә кәрәк. Нисек ҡулланырға мөмкин, күҙ алдына килтерергә. Сөнки ҡайбер осраҡта әйтһәк, бына шундай тауышты текстҡа әйләндереп була. Күптәр барыр аңлаңҡырап бит, нимә өсөн? Бына хәҙер улар тотоп ҡулланып, бына хәҙер миңә яҙа башланылар. Бына беҙгә ошондайыраҡ эште кәрәк, ярҙам итеп әйтә алаһыңмы дип. Һәм бына хәҙер бына киләсәге тураһында уйлай башлай. Демәк, был эш тамамланмаған әле. Был беренсе этап ҡына дип әйтәйек. Был беҙҙең бына иң ауыр этабы дип әйтәйек инде. Һәм бына был уже модель беҙҙең әҙер булғас, башҡа программисттар да, үҙем дә төрлө программалар эшләй алабыҙ инде, баға таянып. Тағын нисә сәғәтлек тауыш йыйҙырыу кәрәк? Юҡ, был яғы кәрәкмәй. Хәҙер нимә мөһим? Хәҙер әйтәйек, һеҙгә нимә нисек был ярҙам итә? Тәүсиратта журналистарға бына ысынлап та юлда китеп барған саҡта текст яҙырға кәрәк икән, әммә һинең клавиатурама ҡулланыу мөмкинлегең юҡ, һәм тиҙ генә һин алаһың да аҡыллы смартфонды һөйләй башлайың, һәм ул текстҡа шунда уҡ әйләнә. Журналистарҙан иң беренсе булып һорау килде инде. Бигерәк тә бына беҙ 3-4 сәғәтлек яҙған ниҙәрҙе, аудио-видеоларҙы тиҙ генә текстҡа әйләндереү форматында берәй программа эшләп бирегеҙ дип улар тора. YouTube-блогерҙар беҙҙең тора, сөнки YouTube-блогерҙарҙың субтитрҙары башҡортса һәм башҡа телдәргә тәржемә итеү буйынса был да беҙҙең планға ҡуйылған. Һәм бына беҙ әле телмәрҙе аңлайбыҙ бит инде, миңә һорау бирҙеләр. Башҡорт йырҙарын текстҡа әйләндерә беләме? Бына беҙҙең өсөн бит инде ул йырҙа ла шул һүҙҙәр бит инде. Тимәк, һөйләгәндә әйләндергәс, йырҙа ла әйләндерә белергә тейеш. Әммә әлеге ваҡытта белмәй, сөнки йырҙа кеше саҡны икенсерәк һүҙҙәрҙе, һуҙыңҡырапмы ҡайҙалар баҫымдарын икенсерәк ҡуйып йырлай, шуға ла йырҙарҙы әлегә насар әйләндерә. Яғни башҡорт телмәрен аңлай, әммә башҡорт йырын аңламай әле. Бына һеҙ сит илдәге сит телде өйрәнгән саҡта ла һөйләгәндә аңлайығыҙ, әммә йырҙарын бит тыңлағанда нимә әйткәнен һүҙҙәрен дә айырып булмай. Бына шул компьютер өсөндә ул йырҙар ҡыйыныраҡ. Һәм быны өйрәтер өсөн беҙгә бына бер егет менән һөйләштек. Ул миңә йырҙарҙы әҙерләп һәм тексттарҙы әҙерләп бирһә, бәлки уны ла өҫтәп өйрәтһәк, йырҙарҙы ла һәйбәтләп аңлай башлар. Бына һеҙ тәржемәсе тинегеҙ. Беҙ беләбеҙ, әлеге ваҡытта башҡорт телен башҡа телдәргә тәржемә итеүсе махсус шундай ҡушымталар, программалар бар. Бына улар менән берлектә ниндейҙер эш күҙалланамы? Сөнки шул уҡ бына сит телдәге фильмдарҙы, видео яҙмаларҙы субтитрҙар менән башҡортса ҡарау мөмкинлеген тыуҙырырға.
Ну, субтитр ул бигерәк ябай сылт итәген, уны электән дә эшләп булайны. Бына тәрҗемәсегә килгәндә безнең Башкорт фонд ярдәмендә Башкортсофт ятылган сайт бар бит, һәм шулай ук Microsoft башкорт теленнән һәм башка телләргә тәрҗемә итә белә. Менә уларны кулланып, хәзер безнең менә әйтәйек, менә правительство урысча сөйләгәндәрдә субпереводчиктар тәрҗемә итә, башкорт сөйләгәндәрдә урысларга тәрҗемә итеп элек кеше эшләйне бит, хәзер безнең уны автоматик рәвештә эшләй торган мөмкинлек килеп чыкты. Киләсәктә инде менә янһүрәтләрдә бу минең хыялым, хыялым төйтәгендә янһүрәтләрдә булган персонажларның һөйләгәнен уларның тавышы белән башкортча һөйләтү. Бу безнең киләсәктә бару эшләнәсәк, ундай мөмкинлекләр туасак һәм буны я без эшләп сыгарабыз, я кемдер алдан эшләп безне куллана алабыз. Ягъни бу тавышлы тәрҗемә килеп сыга, шунда ук текст ярдәмендә түгел. Әйткәндә текст ничек языла? Ул башкорт клавиатураһы языламы, башкорт хәрефләре кулланыламы монда? Әллә синтезаторга килгәндә унда һәдинде хәрефләр куягыз, кириллицаны әйтәгендә. Ул шулай укый, әгәр г урынына г язагыз икән, ул г дип укыясак, шуга монда дөрес язып өйрәнергә кирәк инде һезгә. Монда димәк кулланучының үзеннән дә грамоталылык таләп итә. Әлеге вакытта чөнки менә грамотага килгәндә безнең тагы бер эш тора, уны башкарып чыгарга кирәк инде. Язганда хаталарды табып, уларны автоматик рәвештә төзәтергә. Чөнки менә әйтәйек, безнең Android клавиатураларда кайбердә һүзне язганда автоматик рәвештә инеп китә. Ул һинең һүзеңдә икенче һүзгә әйләндерелә, сакына оят булла, бер нимәне менә бүген генә бер хәл булды. Бер чатта әсәрләр урынына әсәрләр дип алган һәм монда һөйләм бигрәк кызык килде сыкты. Шундайрак нидер булмаган өчен безгә хаталарды дөрес төзәтә белү өстендә тагы эшләргә кирәк. Буның өчен нимә кирәк? Нинди бәлки һезгә ярдәм да кирәктер? Буның өчен безгә күп башкорт текстлары кирәк. Чөнки бу хата төзәтү монда ике юлы бар инде. Бере рус байстып атыла, кагыйдәләр ярдәмендә, монда компьютерга бүтән кагыйдәләрне индереп, менә шулай язылырга тиеш дип. Икенчесе статистика ярдәмендә инде. Хәзер күп осракта кагыйдәләр кулланып монда бик кыен, чөнки бу нык авыр эшендә. Статистика ярдәмендә без бүтән булган башкортча әсәрләрдә ябыз да, һәм бuna нинди һүздән һуң нинди һүзләр килергә тиеш, нинди килү бар, шуны карап без әйтәбез инде. Менә мин тышка сыктым, монда сыктым, шулайрак бер булса, бу нидә инде дөрес төзәтергә тиеш. Һәм шулай бер һүзне язганда, ундай һүз әгәр башкорт телендә бер вакытта осырмаган икән, иң якын һүзне табып, менә һезнән ошо һүзне язырга тиеш, нигә дип шуга төзәтергә тиеш. Димәк, буның өчен грамоталы, яхшы текстлар, әдәби әсәрләр кирәк буласак. Әдәби әсәрләр һәм кешеләрнең һөйләшкәне, чөнки гәзит, журналда бер стиль язу, китапларда әсәрләр язу икенче стиль һәм һөйләшү өченче стиль. Безгә ул һәрбер стильдән дә үзенең язылган нидәр кирәк инде. Ысынлап та ханлы дөнья хәзер бер урында гына тормый, көндән-көн алга бара. Әгәр дә безнең шундай кулыбыздагы акыллы шундай смартфоннарыбыз, техника башкорт телен хәзер аңлай башлай икән, димәк башкортча таргетинг турында да һөйләшә алабыз. Һәм бunda тагы бер буласак эш булып тора инде, виртуаль ярдәмчылар, шул смартфонда сорау бирәгез, ул һезгә җавап бирә торган шундай боттар эшләп була. Һәм буның өчен дә менә безнең әйтүебезчә безнең буны әлеге вакытта эшләй торган мөмкинлек килеп чыкты, чөнки хәзер без әйткәндә ул текстка әйләндерә, текстны икенче телгә без тәрҗемә итә алабыз. Һәм башка телләрдә bunday боттар бар, без уларны кулланып, уларның җавапларын кире башкортча тәрҗемә итеп, текстны тавышка әйләндерә алабыз. Буны әлеге вакытта эшләп була. Әмма bunday боттар ул башка илләрнең, башка телләрнең тарихын нидән һөйләп әйтә алалар, башкорт бәйлене әйтә алмайлар инде. Шуга ла бunda безгә был ботты башкортчага өйрәтергә кирәк. Буның өчен шулай әйтеп үтүемчә, безгә күбрәк информация, күбрәк текст һәм шундай һорау-җавап форматындарак аерым йыентыклар ярга кирәк инде. Кеше менән ничек һөйләшә, әйтәйек, русча привет, башкортча сәлам һәм адактан ниндидер һүзләр куллана. Менә шундай һорауларына аралашкан сакта виртуаль ярдәмчы һинең менән ничек аралашырга тиеш, ничек һөйләшә, ничек дөрес җавап бирергә тиеш, шуларны без хәзер уйларга тиеш. Виртуаль ярдәмчы турында башлагас, виртуаль ярдәмчының исеме нинди булырга тиеш, шул турында һөйләшеп алайык. Һезнең менә шәхсән үзегезнең тәкъдимегез нинди? Был әлеге вакытта безнең проект форматында булгас, проектларның исемләре лә улай инде. Ул Хома дип атала минем проектысында. Әмма бunda беренче юл булырга тиеш. Беренчедән кешеләргә охшаган булырга тиеш. Шуга бүтә Инстаграмда, социаль сетьләрдә голосование үткәрергә кирәк дип уйлыйм. Һәм икенчедән бер генә исем түгел, беренче исем. Чөнки кемдер был худды дөрес әйтә алмай, кемдер
был исем охшамаска может. Кемдеңдер гаиләһендә бәлки булда исем бардыр. Мәсәлән, Алисаны без куллана алмайбыз. Чөнки минем кызымның исеме Алиса. Без бунда кемгә әйләнгән һәм Алиса тавыш бирү мөмкин. Кайны тавыш биргән белеп май шугала бунда теге. Ягъни бунда Айгөл дигән исем бөтенләй тап килмәсен ки иң күп иң еш яңгыраган исемнәрдән бере дип әйтәйек. Бунда менә шул Алисаның да исен әйткәндә уның берничә исеме бар. Теге бөтә ерләр реклама дип Алиса дип әйтәләр, уның теге башка исемнәр дә куеп өйрәтелгән. Ну, кешеләр бәлки белмәйдер, әмма кемдәрнең өендә кыенлыклар килсә, алар тик үзгәртәләр инде. Шулай итеп, был виртуаль ярдәмчы ул кайһы этап буласак? Виртуаль ярдәмчыга хәзер әйтәйек, безнең моны киләһе этап ул теге хаталарны табу. Хаталарны табып без бөтә текстларны әзерләгәс, шуннан соң тора йыентыктар теге диалог форматында булган йыентыктар эшләү һәм уннан ары инде виртуаль ярдәмчылар үзе килеп чыга. Шундай зур гына, байтак кына теге вакытта ала торган эшмак күз алдына баса. Команда кемдер һезгә ярдәм итә, ирекмәндәр тагыла кирәкме? Безгә диалогтар йөргә ирекмәндәр кирәк буласак, без буны теге интернетта, контактла, теге телеграмдарда булган нидәрдән чаттарда автоматик рәвештә ия алган тиклемдә ия асакбыз. Әмма бунда теге әйтәйек урыс, инглиз телендә бунда диалогтар бар, һәм шуны башкорт теленә тәрҗемә итеп тикшерү һәм теге башкорт теленә адаптировать итү ярдәм кирәк буласак, шуга бунда тел белүчеләр безгә хәзер кирәк инде. Кайда мөрәҗәгать итәргә ничек табырга хәзер? Бу эште башлагас, мин интернет селтәрләрендә мәгълүмат бирәмен. Тагыла димәк, шунда игъландар көтеп калабыз. Шулай итеп, яна бер тапкыр был эштең башкорт телмәрен текстка әйләндерү эшенең гамәли файдаһы турында әйтеп үтәйек. Беренчедән, ул телмәрне сынапта текстка әйләндерү еңеллек. Икенче яктан тагыла кайда куллана алабыз? Бунда бuna теге сакны, ну, берни пункт таптым инде. Элек мына әйтәйек, башкортта торла эргәһенә башкорт телен белмәгән кеше килеп торһа, ул аңлаһын өчен без бөтәбез аның телендә һөйләшә торгайнык. Хәзер инде без уга телефонды тотта, менә һиңа тәрҗемәсе, без башкортча һөйләшкәнеңдә тыңлап, һин үзең телеңдә әйтә алаң, без сине аңлайбыз, без сиңа җавапты башкортча бирә алабыз дип әйтә алабыз инде. Ул яктан безнең бу телебезнең неен куллану даирәсе шулай статусын үскәрәк күтәрде һәм ну, бу төп не була инде. Бу снапта зур проект, зур эшмәкәрлек һәм беләбез, туган телләрдә үстерү буенча республика башлыгының гранттар конкурслары бар. Сыкканыгыз бармы, катнашасызмы? Ой, гранттар ул теге иң авыр тема минең өчен. Мен үз тапкыр ул грантка биреп карадым, өсендә отмадым һәм хәзер мин ул теге грантка табу. Башка грант сорап йөрмәм дип әйтәм. Нигә улай бик иңел бирешәгез? Буны яңрак Россия президентының грантын 12нче тапкырдан откан дигән мәгълүматта булганлар. Чөнки грантка әзерләнү ул күп энергияны ала, күп вакытты ала һәм дә бу вакытыгызды һез эшегезгә бүлү яклы инде дип. Ул яктан теге нерва теге дорож дип әйтәм инде. Зур рәхмәт һезгә бу эшегез өчен һәм киләсәктә сынап да бу студияла инде виртуаль ярдәмчыны презентациялаган сакта очрашырбыз дигән өметтәбез. Эшегездә зур уңышлар теләйбез һәм. Рәхмәт, сау булыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп безнең студияла Айгиз Кунафин булды. Программист менән без башкорт телмәрен текстка әйләндерү турында һәм гомумән башкорт телен ханлаштыру турында һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Сау булыгыз.